кемгә дә яшәү бүләк иде. Газизәнкәй җиргә китерә. Тик кайберләр бала күңлен өзеп, бар бәхетен аның җимерә. Кем баласы, кемгә қәдерле соң, ятимнәрне кемнәр яратыр, наза сусаганда күңелләре. Кем соң аны кышып юатыр. Ялгыз канат кагу авыр бит ул. Янда кирәк терәк таяныш. Язмыш кулларына бала ташлап, киткәннәрне күреп кызганыш. Кем баласы, кемгә қәдерле соң, ятимнәрне кемнәр яратыр, наза сусаганда күңелләре. Кем соң аны кышып юатыр. Бәхте җирдә күрелмичә, күпләр Худайга бит ялына, кулга биргәненә түзәлмичә, башын тарта бит кайбер ана. Кем баласы,